Әйе. Сез каян килдегез хоккей матчына? Чикаго, Америка. А, хоккейны яратасызмы? Яратам кебек, беренче тапкыр уйныйм. Ничек сезгә э, оештыру бүгенге матчта? Ошады. Ярар. Кемнәр тагын Америкадан килде? Ничә уенчы? Ленар исемле малай, һәм там бер американец малай, Брэндон. Ярар, нинди теләкләрегез бар? All the best Ярар, рәхмәт. to everybody. Егетләр, сәлам, сез кайдан килдегез? Без килдек Питтсбургтан. Сез? А? Вы откуда приехали? А я отсюда, я с Монреаля. Из Монреаля. Берәр теләкләрегез бармы? Теләкләр яхшы уен. Теләкләр. Кем җиңгән? Теләкләр Монреаль татарларына уңышлар һәм Монреаль татар ассоциациясенә зур бәхет телим. You participate in the Tatar hockey game. Are you like it? Yes, I like it. 9 out of 10. You come from Pittsburgh. Pittsburgh. Okay. So thank you very much. Thank you. Егетләр, сәлам. Сәлам. Каян килдегез хоккей матчына? Уфадан. Сез? Коламбустан. Коламбус. Сез каян килдегез хоккей матчына? Алмаз, син кая килдең? Мин Монреальда. Син Монреаль татары, ничек сезгә бүген уен? Бик яхшы, бик кызык. Кем җиңгән? Ә, ә кем җиңгән? Җиңгән ахырда? Аклар. Ярар, нинди теләкләрегез бар? Тагы уйнарга, киләсе елларга. Рәхмәт. Пару слов только. Нет. Ага, а как вам вообще идея проведения татарского матча? Интересно. Интересно? А чувствуете какую-нибудь аутентичность татарскую или как бы все-таки это хоккей есть хоккей? Ну, это тяжело сделать, тем более еще в Монреале. Тяжеловато. А так, ну, наверное, где-то, может, там с ребятами пообщаться еще. Более-менее. Хорошо, и какие у вас есть пожелания в дальнейшем? А, ну, чтобы проводили. Интересно. Окей, хорошо, спасибо. Сәлам. Ничек сезгә уен? Шәп, кәбигушый. Нинди счет бара? Белмим, без яңа гына керттек, 7-3 бөтен. Сез каян килдегез? Монреалда. Окей. So, как вам игра? Супер, классная игра, вообще. Хороший уровень. Хороший уровень игры. Отлично. Молодцы. Алга татарлар. Иван, ну как вам игра? Хорошо, интересно очень. А организация? Замечательно. Окей. На высшем уровне. Есть какие-то пожелания? Почаще поиграть-то?